Чирекнең хәерле сәгатендә кайнар ялкынлы, матур сәламнар юллыйм мин сезгә. Хөрмәтле минем тамашачыларым. Сер итеп кенә тапшыру авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Сезгә бүген минем шисе репортажым аеруча мәхәббәтле булачак. Чөнки Туган тел телеканалы оештырган яз киләгә дигән тамашадан без сезгә кызу, матур, шундый язларча саф репортажны эшләргә керештек. Шуның өчен безнең белән бергә булыгыз, ярыймы? Бүген шулай ук безнең берсеннән-берсе талантлы, мега популяр җырчылар, аларның иң хит җырлары барысы да сезнең өчен булачак. Киттек, дусларым, бергәләп. Язгы матур саф хисләр белән сер итеп кенә тапшыруының чыгарылышын сезнең өчен мин дәвам итәм, дусларым. Ә хәзер сезне барыгызны да сәхнә артына, әйе, сез яраткан, мин яраткан бик сихри матур сәхнә артына чакырып калам. Киттек. Сәхнә артында әле монда карап торам, дуслар, безнең ира җырчыларыбыз җыелышып, мөгаен үзләренең гүзәл затларына нинди бүләкләр сайлыйлар икән, ничә сумга кем нәрсә әзерләгән икән, шуның турында сөйләшеп торалардыр. Әйме, Илназ, хәерле кичләр сезгә. Мин өйләнмәгән, әмма Идрис абыян. Өйләнмәгән, балалары да ике улы да юк әле, әйме? Юк, шәү генә. Сәмбез шундан да Уфа шәһәрендә Казаннан килеп төштек, Аллага шөкер. Сезгә дә хәерле кичләр, инде хәерле көнме хәзер. Белмибез әрәсә урамда. Көнме караңгы, моны килеп җиттек чын күңелдән. Хәзер чыгыш ясыйбыз 1-5 минуттан. Тыңлыйм сезне. Мин беләм, Илназ, сезнең интервьюларыгызны тыңлаганда, укыганда, әйме, сез улларыгызга бик дөрес шундый тәрбия бирәсез. Менә алсызларны спортка юнәлтергә бик зур басым ясыйсыз, әйме? Сез үзегез гомумән спорт белән шөгыльләнәсездер бу тормышта? Шөгыльләндек инде, хәзер шөгыльләнәбез. Хәзер инде вакыт җитми дип теге үзебезгә жалган сүз табабыз. Ну, әле һаман да шөгыльләнүне дәвам итәбез. Бер әтидә һәм бер әнидә баласын әлпән-төлпән җөргәнен, урамда сөйрәлеп җөргән баланы күрәсе килмидер. Шуңа күрә бала булырга тиеш. Малай икән, малай булсын, малайның үз урыны, иратның хатын-кызның үз урыны. Шуңа күрә чын ирләр үстерәсе килә. Концерт башланыр алдыннан шулай инде, дуслар, сәхнә артында кемдер бизәнә, кемдер ял итә үзенчә, ә кемдер инде әлбәттә алып баручылар, алар бер туктамый үзләренең сценарийларын, сүзләрен кабатлыйлар. Һәм әйтергә кирәк, бүген Туган тел телеканалының сез матур кызлар дип аталган проектының алып баручысы Илгиз Шайхразиев. Хәерле кичләр сезгә. Исәнмесез. Сәлам. Сәлам. Менә сез шанасызмы, юкмы? Мин сезне беренче тапкыр күрәм үз тормышымда. Тотып карарга ярыймы? Ярый. Мин чөнки миңа әйтләр сез Юк. Барса әйбәт була, Роза Хәйруллина тоткач, киресенчә кешенең энергетикасы яхшыраңа, саф хисләр килә башлый. Белүемчә, сез Америка сәхнәләрендә чыгыш ясаган кеше. Илгиз, әйдәгез әле, без сезне үзебезнең Туган тел телеканалының сер итеп тапшыруын тамашачыларына якыннанрак таныштырып китик әле. Кайсы яктан сез? Шуннан башлык сүзне. Мин Чаллыдан тумышым белән, әнием Актанышныкы, Ахун авылына сәлам, әнием Зәйдән Шыбыклы авылына сәлам, Чаллыга сәлам. Бүгенге көндә Казанда яшим, иҗат итәм. Ни өчен сезне бу концертка алып баручы дип чакырдылар микән? Мин Туган тел телеканалы белән соңгы арада яхшы мөнәсәбәттә, дуслар, шуңа күрә миңа тәкъдим килде, әйдәле бер алып барып ал әле дип. Шуңа күрә мин ризалаштым һәм бүген бәйрәм итәбез, ала бирсә. Сезнең төп шөгылегез алып барумы, җырлар иҗат итүме, җырлаумы? Минем төп шөгылем әлбәттә җырлау. Тик инде алып баруны мин яратам, мин гомумән кешеләрне яратам, шуңа күрә бу инде минем генә теләк түгел, бу халыкның да теләгедер. Бүген сез алып кына барасызмы, әллә инде җырларда бүләк итәсезме? Җырлыйм да, алып та барам. Биебез дә, көләбез дә. Һәм сезнең бер үзегезнең җиркәгез өстендә бүгенге тамаша. Минем җиркәләр көчле. Һәм без сезгә дә көчләр җибәрәбез. Илгиз Шайхразиев белән, дуслар.
Yarattamın dedim, ömürlükке süydüm. Işandım şu nazlı sözüne. Ufa bilen kazan şürerlerine dişlere. Bayram bilen. Konser boshlandı do'stlar. Radio Zarif o'zining bek motor mega hit jirin bo'lagida. Bu kuyga, bu jirga albatta biyimi mumkin. To'g'ri sizga biyi bugun reportajni boshdan ozag'ina xatlik ishlarga turishman. Men Roza Xayrullina. Birga yanlarım lan gitme, min niyeti bitme. Işraşular güddemini xamman. Işanıp Shunday oshiga. Qo'y oshig'asini yangi chiqishingni boshqardim. Вообще xallaring nechik Radif? Evet, Allah'a şükür. Məlevizga aşağıbız. Şuna göre birinci jırladık da hem hazır Məlevizga yol tutabız. İjod aymi? Shirlar ijodda aytasan, konsertlarda chiqishda yo'saysan. Umuman ijoddan boshqa nenda shug'ullaring bor? Men bilaman sen it yetishtiruv sexida oshib motashqanliging tugilmi? İt tugul, balık. Balık. Ayı, onday şugul var, hobbi deb aytayganda şuna göre. No, hazır indi ijod eng birinchi o'rinda ijod. Jirming bilan beylaganmiz ekan turmushimizni. Nechigali bir jirda aytmishlar, iymon bilan otlab, g'urur g'adat saqlab, jirlab yashovlarga ne jeta. Jir bilan otlarga kerak. Ham san'at bilan birga. Shul. Amina senga ijodda eng qiyini narsa, eng og'iri? Hali og'ir deb aytmasam, men rohatlanib ishlayman. Barliq ijodlangan jirlarimda mening chin ko'ngildan chiqqan ham men durustroq o'zimning yaratgan ishim bilan shug'ullanaman. Men shodman, bek shodman. Shunga ham kelajakda da shulay deb Alloh bersa ijodtirga nasib etsin. Ham mening jirlarim xalq ko'ngilini o'tib kirsin edi. Agar bir jirim bo'lsa da xalq ko'ngilini o'tib, mana kishilar men konsertga kelgan kishilar biz rahmat aytsalar, bu bizning uchun eng zo'r bo'lak tomoshachilarimizdan. Tomoshachilar suyuvi bizni qonatlandira, yashashga dard bera, kuch bera. Demak, bizning ijodimiz yo'qqa tugul, Alloh bersa, shulay deb ijodtirga nasib etsin. Ham tomoshachilarga bek zo'r rahmat. Voy rahmat, berak motor tilaklash yetkirim. Men qolsa ikkinchi so'rovga sen javob bering desang da bo'lar endi. Radif Zaripovga yoz desalar, eng birinchi nenda so'zlar keladi sening ko'nglingga? Yoz ko'nglimda yozlar, gulim shashak otar degan shunday jirning so'zlari. Mening jirda shunday so'zlar bor. Shu jir esga tusha, yonarimdan ketmay jiri. Yozlar yetuvi bilan seni qutlaymiz. Ham endi ayda uzatamiz ikkinchi konsertingda da shunday o'ngishli motor olqishlarga to'la chiqish senga. Rahmat. Rahmat sizga. Aramızda bulgan ağırlıklar, şu şıkarlar bilen yuvalar. Silip yeşil güpteleşme, sanik yaranen yürekte. Nechik xillar? Bizning abilar aytadilar, ishlab boshlar kerak deb. Mana shu endi ishlab boshlaysan. Kayflar aybat, u xalqi o'tirishga aybat shu xalli. Yoz so'lishi sezilami? Etikisi yaxshi. Men balay terlab jirlagan yo'q endi, bunda bek qattiq terladim, chunki xalqning yaratuvini sezib turaman. Ham endi Ufa nishatasin. Ufada terlamish mumkin tugul. Umuman, Ilnaz sizga shirlar solati kimdan berilgan? Jirlav salati bitinda Alloh taoladan berilgan eng birinchi. Ol ili bor, ili yo'q. Shunga ko'ra birinchisinde Alloh taoladan, ikkinchisinde genetika bo'yicha atilardan, anilardan keladi, bilarim babalarimizdan. O'ltaga o'zingga chiqdingda shirchi bo'lding so'z tugul. Ol qonda endi, qon tomirlarida yugurib beradi. Sizning genetika bo'yicha qaysi o'g'lingizga shirlar solati berilgan deb hisoblaysiz? Mana bormi hali? Sezasizmi bunday salatlarida? Butunisida jirlarga yarata, no jirlarga yaratuvchisi eng yarata turgani ulisi, olmas. O'rtanchilari kichkinasi jirlarga yarata, quloqlarini ayib bosgan. Ming bor tovush yo'q. Ali bilovbisha sizning bir tug'an oboyingizning tug'an kuni ekan 8-martda shulay bet. 8-martda men endi oq kundoshi bilan kundasham qo'y vaqtdayman. Baratqa shaltiratasan, men aytam, nechisiz deyim. Mana deyim, men xotin meni xotlaydi. Shunga ko'ra men aytam, meni de xotlasinlar deyim. Rahat bet. İki bayramni birga o'tkazadilar. O'zingda qutlatdi, qanda qutlay. Rinat, o'g'li brat Rinat desam, Rinat brat tug'an kuni 8-martda oldani qutlab ketaman. Qutlab qo'yam. Men qolsa bilasizmi, bayram kunida tug'an kishilarga umr bo'ynalari tug'an kunida yol bo'ladi. Mana shunisi eng zo'r plus. Albatta, tug'an kundagina yol tug'iladi, kishi yol aytabilirga tegish bo'laydi.
Her bayramda da. Tuğan kim ol, mındayken mi, tuğmagan kim mi? Ishga borasi kun tugi 8 mart umr boqiy otna o'rtasi bo'lsa da baribir da yo'l bo'lashaq. Men shu hisobdan aytaman. 8 martdan so'ng ikkinchi kunga ishga kelaga bu yil. Shunga ko'ra 8 martda ortiq yumshar bo'lmay bu yil. Ishga ikkinchi kunga. Sizga barig'izga rahmat. Uva xalqi, siz super. Shunday bo'lib qoling'iz. Sizga da bek rahmat. Siz sog' bo'ling'iz. Rahmat. Tuğan Tel telekanalının Seri Tipkan Tapşırın tamaşaçılara tapşırığımızı devam edəbiz. Birsinə matur moңлы jırların bilək etələr bizning artistlarımız həmində aytırga kerak. Tuğan Tel telekanalının uyuşturğan konsertlarında birinci tapır çıgışын yasadı bizning Rezida apa dip yaşam indi Hüseyinova. Hallarınız nechek? Hallarimiz Allah'a şükür. Menen kildik әле. Şunday şakırığınız için bek zor rahmet. Aşarga pişirige rahat eken. Avızlarım kipti. Ufa halkı bir kul şaptı. Allah'ın izi rahmetleri olsun. Bir kavşadım. Min indi piramidalarda yüzümüzde de konsertlarını koydum. Emme haman minde kavşav var. Ekranda işlerge bir ağır. Aytib o'tirga kerak do'stlar, oshiqlab bizning Rezida opa ol TNV kanalında təmli bulsun. Rubrikasını alıp bara, təmli rizqlar hazırlayılanda şu xatı qiziqtirg'ish. Umuman mana rizqlarni siz retseptlarni nechega deb soylaysiz? Qoydan topasiz? Әле siz o'zingizning avtorskiy retseptlarmi bu? Elbette avtorskiy retseptlarim bek ko'p. Mana endi necha yillar bo'yi men o'zimizda shunday rubrikani olib boram. Allohga shukr. Mana ul bit televizorning qaysini pishmog'ini ochsang da har bir aşarga pishire. Aşarga pishirerga xalqning mana Xo'jabekaning suutqishida bo'lgan rizqlardan pishirishga tirisham. Bu aybirini yazar edim de tugisi bo'lmadi, munsi bo'lmadi deb optirab turmasinlar deb suutqishdagi rizqlardan tezgina o'ylab shulay pishirib qo'yam. Albatta endi mening iki kitobim chiqdi, Təmli bo'lsin deb atala. Mana Әле sizning Tuğan Tel kanalında təmli nərsəli sizning tatlı tildə bugün şunday təmli salat pişirdik, salat yasadık. Mana onda da kitabımı bilə getirib qaldırdım. Umuman sizga mana salatlar yasavmaymi, qabımlıqlar әзерләүме, әле endi qamir rizqlari yasav ko'ngilingizga mana nig'roq ishi, qaysisi nig'roq yoqin? Men her bir rizqni ko'nglimni berib ishlayim, yasayım. Menga her bir rizq rahat yasarga. Mana bugün şunday tübetey salatı yasadık. Ul endi qarab turishga şunday ağır kebek, ul albatta bek jengil. Mana shulay her bir rizqni ko'nglingni berib, bismillahni ittirib, aytib pişirsen var aybirde jengil berele Allah Teala bulursa senga. Mana shulay. Yozlar kelib jetdi bidin Allohga shukr. Aymer Rezida xonim ko'ngillaringizdan endi hislar. Elbette ko'ngilda yoz hissi. Mana her bir tomoshachilarga g'ayla baxti tilar edim. G'ayla baxti tilab, ko'ngil tinchligi, tan salomatligi, eson sog' bo'lsak, Alloh bersa barda bo'lar. Anilarga, abilarga, opalarga, singillarga har birisinde mana bu 8 mart bayrami bilan qutlayım. Eson sog' bo'lib, tag'in kelasi yillarda da motor ettirib qarshalarga Alloh taolo nasib etsin. Üzülme dünyana, bugün de
Хакимов һәм Ленар Белый үзләренең чыгышларын әле яңа гына тәмамлап чыктылар. Әйдәгез, рәхим итегез безнең шушы матур Туган тел телеканалының бизәкләре төшерелгән баннерга мин сезне бастырасым килә. Ленар, әне синең күзлегең зәңгәр төстә? Зәңгәр түгел, бу ашкы гына бит ул. Имеш майрат. Күрәсездер инде менә Резван аби да мен Резван абига киендем бит бүген. Теге имеш акырдык да инде бергә эшләйбез бит инде. Резван аби да шундый күзлек булгач, кадәр күзе киеп чыгыра кирәк бит инде, Ну, Резван аби кебек композитор буласы килә әле ул. Әшәрләр ишәт итәсезме гомумән? Гомумән юк, иткәнем юк. Хыялларым бар инде, хыяллар бар. Инструментарда ойнай, қорайда да ойнай, гитарада да ойнай, баянда да ойнай. Бек талантлы жігіт. Киләчәге зур аны. Сез шундый өметләр баглыйсыз инде һәрбер үзегезнең төркемегездәге яшь артистка. Ленар, менә син Резван абыйның кайсы сыйфатларын үзеңә үрнәк итеп аласың? Әйдә, үзе алдында әйт әле. Дөресен әйткәндә инде Резван абый ул бик әйбәт кеше ул. Резван абыйга карап мен ничек әйтергә инде? Аның түземлеген аласы килә иң беренче. Аның түземлеге бай. Ул духовно богатый кеше инде дип әйтәсе килә. Гомумән аның җитәкчелеге астында сиңа эшләргә авыр түгел, әйе? Авыр түгел, бигрәк тә җиңел. Резван абый кырда булса мен бигрәк тә дәртләнеп китәм. Алар мине яшәртәләр. Менә бит нинди тандем. Резван абый яшьләр белән эшләп үзе яшәрә, ә яшьләр Резван абый белән эшләп үзләренә түземлек һәм аның матур сыйфатларын үрнәк итеп куеп, ниндидер яхшылыкка өйрәнәләр. Афәрин. Бүген сәхнә артында иң шундый күтәренке кәефлесе, иң кызык, иң шат күңеллесе Филүс Каһиров. Үзеңне шаулисың. Олай түгел, мин нык җитди шундый җырчы. Дип уйлый күрмәгез. Әйе. Мин аны гел әйтәм, кабатлыйм да, ул сәхнәдә генә шундый сәхнә артында бүген менә чынлап та Филүс менә шундыйсын әйтимме сиңа? Сер итеп кенә. Сәхнә артына килеп кердем, әйме? Син шундый шаян үзеңнең хәрәкәтләрең белән кемгәдер нәрсә тирек күрсәтәсең, нәрсә сөйлисең. Сине күргәч шундый рәхәт булып китте. Шундый җиңеллек килде күңелгә. Рәхмәт сиңа шундый булганың өчен. Менә әле кичә генә белсәң, ышансаң, Әлфия Абзаловның нинди бер интервьюын ишетеп калдым. Шунда әйтә, менә без ди Илһам Шакиров белән нинди генә авырлыклар күрмәдек. Нинди генә проблемаларга эләкмәдек, ләкин без һәр вакыт елмаеп, һәр вакыт шаяру белән хәлләрдән чыга идек дип. Мен әйтәм, әле мин үземне генә шундый теге бер җүләр малай дип уйлыйдым. Алар да менә шуннан да менә сәхнә артында да әгәр дә менә кемнеңдер күңелен күтәреп, моңаеп торган кешене көлдерсәм, кәефен күтәрсәм, менә үземнең дә кәеф күтәрелә, күңел күтәрелә. Менә шушы энергия белән өйгә кайтып китәм. Үзем энергияны бирәм, үзем үк шуны җыеп алам, күрәсең. Менә шунсы белән рәхәт. Син гаиләдә дә шундый, ул шаян һәр вакыт тормыш иптәшең, балаларың белән дә бер төрле чаклар була инде, төрле чаклар була. Ләкин менә балалар белән дә, гаиләдә дә мин теге гаиләгә кайткач теге дип теге усал итеп нитеп түгел, анда да шаярам, анда да менә миңа һәр вакыт обстановка, энергетика менә һәр вакыт күтәренке булсын. Синең кебек кешеләр күбрәк булсын дигән теләктә калам. Бер хатирәгә әйләнеп кайтасы килә. Бер интервьюңда мин синең ишеткән идем. Син әйме үзеңезнең авылдагы мәктәпне тамамлап, Октябрьскийда укый башлагач, иң беренче кайткан атнаңны әйдәле безнең тамашачыларга шуны сөйләп күрсәт әле. Эй, урам буйлап кайтасың, шундый горур. Сиңа хәзер бөтенесе чыгып, о, Филүс Октябрьскийда укыйп кайткан. Бер генә беренче атна укып кына, ул бит инде теге күптәнге хыял, инде теге шәһәргә барып, инде шәһәрне күреп кайткан малай буларак, инде бер атна яшәгән, шунда кайтып барам, инде урамның башыннан атлап, эх, мин әйтәм, берәсе чыкса ярар урамга, сорасалар иде, ни хәлләрдә дип, каян кайтып киләсең дип сорасалар ярар иде дип әйтәм. Менә шул тиклем шундый ни белән кайтып барам. Һәм инде сорамаган кешегә дә Октябрьскийдан мәйдан кайтып киләм әле. Әле бит әле белсәң, теге өр-яңа кроссовкада, өр-яңа киемнәр белән, алар бит инде әниләр алдылар да, шунда әле бер атна гына киелгән ул яңа считается. Менә шулай кайтып барам, хәзер инде мен әйтәм, хәзер авылга, нигә урамга, өебезгә килеп керәм, мен әйтәм, ишек алдына, мен әйтәм, шакка торам инде, хәзер мен әйтәм, кыланырмын инде дигән булып, килеп керсәм, минем әтиләр, әниләр, күрше, күрәмнәр белән бәрәңге алалар. Давай, киемнәреңне салып ташла да,
Давай, бәрән қаларға дей, білмейтім. Білді, аңладым, соңынан бітті. Әлтә үзе шаяндык белән әйемрә. Киткәндер, күп киләле, эш әле. Сер итеп кенә тапшыруында безнең артистларыбызның интервью бирә-бирә тамаклары кибә. Интервью бирәдер. Ой, Җавит абый, шундый матур костюм сездә. Юбилейга тектергәнегезме? Юк, Искерәк? үлә киттеләр. Бу туйдан калган, өйләнешкәннән калган. Әлләре сорау бирмә. Монда кызык инде дуслар, шуңа күрә мин сәхнә артын шулгатык нык яратам. Шундый мәхәббәт белән эшләгән эшемне сезгә дә түкми, чәчми, һәр вакыт, һәр даим тапшырырга тырышам. Сез моны аңлыйсыздыр, сез моны сизәсездер. Рәхмәт сезгә. Минем белән Туган тел телеканалының Сер итеп кенә тапшыруның алып барышчысы һәм авторы белән бергә булганыгыз өчен. Әйтмәсин, ağır сүз әйтмәсин. Йөрәк бит булайда яралы. Җырларына шаулатып җырлыйсың. Гөрләтеп яшисе бар әле. Сезнең каршыгызда, дуслар, без бик көттек аны, бик сагындык без аны. Беләм, сез дә сагындыгыз. Шулай ук легендар җырчыларыбызның берсе Халида апа Бигичева. Менә чәчәк гөлләмәләренә күренеп тора. Сезне сагынганнар, көткәннәр. Ул алкышлар кертеп җибәрәсләре килмәде. Кәефләрегез үзегезнең дә шәптер, Халида апа, шулай бит. Менә шулай шифаланабыз инде, кәефләр әйбәт. Әзрәк алдан каушаган идем, аптырап калган идем. Инде менә миңа да килеп, менә шушы кабит дигән әйбер килеп бәйләнде бит инде. Инде халкыма шандырдым, әллә бар алмаска, бармаска язган микән дигән фикерләр. Юк, Аллаһ Тәгалә ярдәмнәрен бирде. Көчле халыкның яратуын сизеп, шундый ярак аралар булса да, ярдәмнәрен бирде, шифаландым. Әле иннар әйтәм, бар да чирләргә тиҗдиләр бит инде. Мәйтәм, менә алданрак булуы бәлкем мин менә өлгердем менә бүгенге секөнгә. Кичә очып җиттем, бүген халкым каршында. Шуңа мин бик бәхетлемен, бик рәхмәтлемен. Аллаһ теләдем, шуны гына сорадым. Очраштыр тагын бер яраткан тамашачым белән дип. Һәм амин, ул очрашу ниһаят менә шушы сәгатьләрдә. Менә сизелеп торган инде очрашу булды. Халкымның сагынганы, сусаганы, яратып көткәне барысы да күренеп тора әлбәттә. Ничә еллар сез хәзер бит инде безнең башкалабызда чыгышларыгызны ясаганыгыз юк. Менә ничә еллар үтте, Халида апа. Нинди яңалыклар бар? Нинди үзгәрешләр бар? Бәлки ниндидер яңа шөгылегез дә барга килгәндер, әйме? Гомумән үзегезнең тормышыгыздагы яңалыклар белән безнең белән дә бүлешеп китегез әле. Яңалыклар, яңа җырлар. Яңа җырларым туа бара, мин үзем көй моңлар салырга җырга яратам. Һәм дә менә шушы яңа җырларны ишетрәсе килә бит шуларны. Һәм дә яңалык 22 числода, 2 айда, 22 елда тагын оныгым туды. Менә минем өчен тәбрик итәбез сезне. Мин әле яшәп торган дип әйтергә үземне. Яшәйтеп җибәрде шундый балаларым. Менә шундый шатлыклы хәлләр белән, һәм дә инде бер генә безнең борчый торган җанны бар, шундый суыклык, сугыш фитнәләрен Аллаһ Тәгалә татырга бирмәсен, ачлыкларны татырга бирмәсен. Менә шул тынычлык булсын иде җир йөзенә. Менә шушы җырларыбыз белән, һәм дә үзебезнең теләкләребез белән, иншалла шушы намазларыбыз, дугаларыбыз белән Аллаһдан шуны гына сорыйбыз. Шаулап, гөрләп яшәргә бу дөньяда нәрсәгә таннасы кирәк. Җиткән, барысы да бар бит. Ни бүләбез, нәрсә безгә җитми. Шуны уйлап, шуны ничектер менә төшенеп, Аллаһның барлыгына, берлегенә һәм дә дөньялар үзгәреп китәр иде. Менә бүген очрашуда елмаю күзләре, яхшы теләкләр, яхшы сүзләр, ул бит барысы да дуга булып бара. Беләсегез, кисә кешенең елмаеп кемгәдер каравы да бит ул савап. Менә шундый зур саваплы эшләрегез эшләгән өчен сезгә дә менә шундый дөньяның авырлыгына карамыйча, бу үзенә бер бик җаваплы әйбер бит бу. Шулай заманалар авыр кешеләрне күңел төшенкелегенә бирелеп китмәсен өчен без дә шулай рухи дөньяларын баетыр өчен тырышып йөрибез. Уны ни ярамый. Безнең мөселман әйберендә дә бар, мөселманның канунында бар. Менә боегып, уйланып, дөньяга әллә ни булай да түгел, тегеләй дә түгел дип торырга яшәргә ярамый. Барлыгына, байлыгына күзләребезне ачтык икән иртән. Уяндык, ике кулыбыз, ике аягыбыз шөкранә кылып яшик. Шөкранә кылып моңнарыбызмы, сүзләребезме, яхшыларын гына җиткерергә, кемгәдер ниндидер күңелен күтәрергә. Менә шундый әйберләр белән. Менә мин бүген бөтенләй терелеп китәм дип әйтәсем килә. Сәламләнеп китәм.
Демәк, менә шушындый халкым белән очрашу миңа да үзенә бер шифа бер дәва. Шуны да кирәк булгандыр. Ерак араларны якын итеп килүемә, Аллаһ Тәгаләнең миңа ярдәмнәренә мин шөкрана кылып бүген бик рәхмәтләр әйтеп куанып китәм. Килдем дейсез дәйме. Сезне күптәннән күрмәгәч шундый сорау бирәсе килә, Халидә ханым. Кайда бүген сез тормыш көтәсез? Мәскәүдә. Мәскәүнең нәкъ үзәгендә, үзендә. Әйе, килгән идем мин әзрәк алданрак съемкалар булырга тиеш иде Казанда. Булмады. Һәм дә инде көттем, менә шулай чирләп тә куйдым шул Казанга килеп. Сез хәзер Мәскәүдә үз йортыгызны булдырып, үзегез тормыш көтәсез. Аллаһка шөкер. Ну күбрәк авылда яшәймдер, сүне әйткәндә. Ясты әйтсәгез инде мин Чүмбәли кызы, мин авыл кызы, мин яратам авылны, күбрәк авылда. Кыш айлары анда күрәмиләр. Ну, бер яктан мин сагынам, күрәк алып күрәргә яратам карны. Сез үзегез генә тормыш көтәсезме, балаларыгыз белән әллә балалар белән? Бергә, бер йортта. Бергә балалар белән. Балалардан айырмасын Аллаһ Тәгалә, узы бик зур байлык. Яқты кояш жүрген урлар сибә, Болынларда чәчәккә булган. Еллар үтә, йөрәк бик тын тибә, Дуслар китә мәңгелек юлга. Халидә апа, менә бармы әле сезнең тормышыгызда, мин әле моны эшләп өлгермәдем. Мин әле моны эшләргә тиеш дип яшәгән максатыгыз, хыялыгыз, уегыз. Бар гынамы? Алар һәр көн яңа туагына бара. Һаман нидер, менә әллә ни күп эшләрне эшләмәмен әле мин икән. Бу күп эшләрне. Ну, менә Мәсәлән, бер икесе менә нәрсә ул? Менә ничек әйтим, тагын индер моңнарны, җырларны, халкыма нидер күлмәкләрне текмәгәнме, китермәгәнмен. Һәм дә менә мин шатланамын намазыма, менә бигрәк тә соңгы вакытларда Коръән Кәрим китабын үзем укыйм, араб телендә. Шуңа да менә артка кала бара торган шундый иберләргә мин менә адым-адым әкрен киләмен, шунларны эшләвемә дә бик шатланамын. Бармы әле сезнең тормышыгызда, Халидә апа, сез кичерә алмаган хәлләр менә, сез аны искә төшереп, булай итәлмәде, менә шулай булмады, шул кеше шул вакытында шуны әйтмәде, шуны эшләмәде дигән рәнҗүләр, үкенүләр. Бар. Ул вакытларда мин нидер сизеп тә булса да, олырак абыйларыма әйтәлмәдем, мин кечерәк, бездә шундый тәрбияләү, андый хакым юк иде. Алданрак әйберләрне кайсыларын күрә идем, шулай булашаган. Мин үкенәмен, нидер төзәтәлмәдеммедер. Шул вакытта үзгәртәлмәдеммедер. Менә шундый әйбер ниндидер бар, шундый. Ул фикерләр генә бар да бит бер Аллаһның хәрәкәтендә. Демәк, шулай язган, шулай булырга. Язмыштан узмыш юк диләр, сез килешәсезме? Юктыр. Син менә кемгәдер дөрес кенә фикер уйларга этәргә можеш аны да. Аллаһ Тәгаләнең юлын ачса, анарга бирсә, ул Аллаһ аша. Без бер нителмибез. Безнең дөрес якка сөйләүбез шифа, әйбәт. Үзебезгә дә безгә алар шифа булып бара, савап булып бара. Ул кеше уйланыр бәлкем. Менә хәзер менә мин кеше бит инде утырган. Мин шундый сүзләр сөйлимен, кемдер берсе генә кеше бәлкем уйланыр. Бәлкем бер генә кеше әйтер. Менә Халидә баскан, Халидән иткән, Халидә шәйсә нишләп миңа ярамый дигән. Ул да бит менә бик зур өлеш бит. Ул да бик зур өлеш. Без даже белмибез ни өчен бу дөньяга килгән. Нинди миссиябыз? Нәрсә безгә үтәргә? Һәрберебез үтә сынау. Һәрберебез юлын үтә. Беренче иң дә кадерлесе кемнедер рәнҗетмичә, кемне дә тикшермичә, кемгә дә начарлык теләмичә яшәргә кирәк. Яңа дуслар очратсаң да, яңа йырлар яратсаң да, минем янда синең йөрәк. Алсу таңнар атқанда, ой қалқанда, кызарып кояш батқанда, йөрәгем синең янда. Алсу таңнар атқанда, ой қалқанда, кызарып кояш батқанда, йөрәгем синең янда. Арслан, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Канәгатьме бүгенге чыгышыгыз белән? Әйе, бик шатмын, чөнки туган җиремдә, туган тел каналында чыгыш ясарга насыйп булды. Бик бәхетлемен бүген, рәхмәт чакыруыгыз өчен. Гомумән, җыр иҗат дөньясында ничә ел сез хәзер?
Мин бит инде күп еллар бүтәнеш белән шөгыльләндем һәм инде менә 2 ел кайтуыма һәм инде менә шундый зур матур концертларда катнашуыма бик шатмын. Арсана, яз дигәч сезгә нинди чор искә төшә? Яз килә. Тәрәзәләр ачыла. Тәрәзәләр ачыла. Тып итә? Тып итә. Эре тамчылар әйе. Язлар белән сезгә дуслар. Беләм, киткәнеңде лә беләм, көтәм көләм, ашыгып һиңә киләм. Әлләмә һөйләп беттем инде. Ярай. Менә шулай кызык күңелле безнең сәхнә артында Зөфир Басыров үзенең чыгышын тамамлады. Һәм бөтен тамашачыларга мин сезне яратам диде. Гомумән, Зөфир, саф мәхәббәткә ышанасыңмы? Әлбәттә ышанам. Нишәп ышанмай ди. Сөнки саф мөхәббәт ул тормыштың ниндидер төп мәгънәһе дип уйлайм мин. Сөнки атайыңа, әсәйеңә, үзеңнең яраткан һөйгән яреңә булган хистәрне үзеңдә тотып йөртү, уларны кемгәлер бүләк итү, ул ниндидер яшәүнең мәгънәһеләр дип уйлайм. Шуңа туган телдең яратып тыңлаган тамашачыларына теләрнем әлбәттә саф мөхәббәт. Йөрәгегездә ошо кайнар хистәр бер касанда һүнмәһен, һүрелмәһен. Әлбәттә безнең телеканалды яратып караһындар, Алла бирһә. Һәм әлбәттә Зөлфир Басыровты тыңларга, карарга онытмагыз. Зөлфир, син менә ничек уйлыйсың тормышта? Сиңа уңыш ешмаямы? Син үзеңне уңышлы кешеләр рәтенә кертәсең? Әллә инде сиңа уңышка ирешер өчен бик күп тырышлык сарыф итәргә кирәкме? Роза ханым, беләһеңме, менә нинди мин үземне мактарга яратмайм әлбәттә. Но менә әгәр дә кинсе кешеләрне тыңлаһам, улар миңа әйтәләр: "Зөлфир, һиңа уңыш үзе кулыңа килеп тора." Шуңа мин әйтәм, Аллага шөкер. Мин уңга ниндидер теге көчле эшләр эшләмәйм. Уңышты үземә талап итер өчен. Шулай дип уйлайм. Шуңа уңыш килер өчен һиңа саф күңелле, саф йөрәкле булган эшеңә тугры булып эшләү шул уңыштыр. Шул уңыш килтерү дип уйлайм. Үзеңнең ата-әсәеңне яратып, үзеңнең тормыш иптәшеңне яратып, һәм тормышка һөю күрһәтеп яшәһәң, унда һинең кулыңда әлбәттә уңыш буласак. Менә сезгә уңышлы булыр өчен һәм инде уңышларга җиңел ирешер өчен Зөфир Басыровтан бер дигән язгы киңәшләр. Яшик әле яратып дип шундый матур үзләренең мәхәббәт турындагы җырларын бүләк итәр Азат һәм Алсу Фасыйлар, чынлап дусларым. Язлар алар һәрберебезнең күңелләренә яңа сафлык, мәхәббәт хисләре бүләк итә. Сезнең дә һәммәгез мәхәббәтле булсын дуслар, яшәү рәхәт бит, мәхәббәтле булганда шулай бит. Безнең тамаша инде бер дигән матур җырдан үрелеп бара, биисе килә, җырлыйсы килә. Бер галәбәй тәксәле биигәре дусларым. Сертификат тапшырам тамашачыларым, мин сезне яратам. Yaş vakit, yaşı geldi, yarattı. Uzan dinasin, uzan gürmesin, üzünü bellesin, üzünü bellesin. Derevine gitti, yaş vakit, yaşı geldi, yarattı. Derevine gitti, yaş vakit, yaşı geldi, yarattı, yaşı geldi. Яратам мин шулай артистларның яңа гына чыгышларын тәмамлаганнан соң эләктереп алырга. Ой, нинди матур чәчәк гөләмәләсе. Нинди матурлардан матур безнең сылу Алсуны. Алсуны мактап торам әле, Азат, син ишетмәдең. Бигрәк матур әйме сылу чәчәк гөләмәләрендә. Әле егетләр бүләк иткән инде. Була егетләр 160 яшьләр тирәсендә. Син еш бүләк итәсеңме чәчәк гөләмәләрен Алсуга? Бик еш бүләк итә, ышанасыңмы? Безнең өйдә беркайчан да чәчәк өзелми. Азат миңа һәр вакытта да букет бүләк итә. Мин аны интернет челтәрләрендә күрсәтмәскә дә тырышам, кеше аңламастыр дип уйлыйм. Менә шуңлап безнең өйдә чәчәк өзелми. Безнең өйдә минемчә чәчәк бетергә тиеш түгел.
Чөнки булай концертлардан кайтып тора, ул барыбер ничектер хатын кызның күңелен күтәрә. Өстәлдә дә матур итеп тора, шуңа күрә мин чәчәк кибә башлый икән, икенче чәчәк алып кайтып куям. Өстәлдә матур булып торсын өчен. Үземнең чәчәгемә. Искиткеч, сезне менә тыңлабаймы, сезнең шундый гаиләгезнең дулкынына кирип китәм мин, мәхәббәтле, шундый саф хисле. Бер дулкында дип әйтәсез сез бер-берегез турында. Бу бер дулкында булу сезнең гаиләгезне кыру белән барырга килдеме, әллә инде еллар үтә барган саенмы? Ну, ул бер дулкында булу, еллар үткән саен тагын да кичәядер. Ул бит инде гаиләне юкка гына кырмыйсың. Хатын-кыз белән ир кеше арасында да бер төрле нәрсә әйтим инде, цель дип әйтәсем килә русчалатып әйткәндә, бер төрле юл, балалар өчен, гаилә өчен дип яшәсең һәр вакытта да. Әгәр инде алай дип яшәмәгәндә, минемчә гаилә ул ныктан тора алмаячак. Шуңа күрә безнең теге өйләнешкәндә дә салыйсың бит инде. Бер төрле уйлау булсын, бер төрле шундый әйберләр булсын өчен. Алсуның элекке интервьюларыннан ишетә килә, миңа сабыр булырга туры килгәләде инде диде, шулай булгач, әзрәк кенә азапны түзебрәк тә яшәү мизгелләре булганды, шулай бит Алсу? Әлбәттә инде, барыбыз да кешеләр, һәрберебезнең холык бар, сабыр булырга туры килә, сабыр булмасаң инде булмый торгандыр. Елдан ел сабырланабыз без. Елдан ел сабырланабыз. Әле гаиләгезгә кызыгызга барырга килгәч, әле Азат бөтенләй үзгәреп киткән дип ишеттем бит, йомшарган дип. Тагы да игътибарлырак. Аты кеше түгел ул үзе булай. Сабыр булсаң, muradına erişirsin. Sabır bulsan, işinde de uğuşqa erişirsin. Sabır bulsan, özün küptene gitken kızını da alıp kaytasın. Sabır bulsan, sen turmuşunun ürüne demlip jitesin. Jırlıyımın meni dısılarım, jırlıyımın meni dağında. Dünyada yaşav rahat bitsiz bolğanda yanımda. Hörmətli tamaşaçılar, biz Seritip kanal tapşırığını devam etəbiz. Mənə şunday yanlıq, saflıq kilib duram yana bu. Parla duet desəm ki şaşılanmasar repende şanıb qalab. Alsu Abilxanova, İdris Qasiyev birinci tapır öz ömürlərində birgə Tuğan Tel kanalı uyuşturan konsert səhnələrində jir başqardılar. İzketkəş matur buldu, mən sizinlə təbrik edəm. Şuшы zor oңышығız bilən, nəticəgiz bilən. Kimgə təqdim yasadı, Kimning ko'nglina bu ideya birinchilardan bo'lib keldi? İdris abi sizning ko'zingizga qaraganda. Biz birga, umuman biz ko'pdandan endi birga jirlarga xiyollanib yurgan edik Alsu bilan. Shundan so'ng Alsu menga bir jir berdi. Menga shul tiklimi o'xshadi. Men ayda ishlaymiz. Shuning uchun bir tez oradagina biz buni shishdik bu aybirni. Tez oradagina shul o'rganib oldik. Shu men Qozonga borganda, uni Qozonda studiyada bek motor etib ishlab, bizning anda bek yaxshi etib aranjirovkasi aybat, studiyada звукорежиссер әйбәт булды. Шул хәлле аларга рәхмәтле, чөнки бу безнең коллектив эш. Менә Алсу белән шулай итеп чыгардык. Чынлап та бүген җырның премьерасы телевидениедә тамашачылар өчен бер дә җырлаган юк иде. Шуның өчен без бик шатбыз, горурланабыз. Алсу дулкынландыгызмы Идрис Газиев белән бер сәхнәдә дуэт башкарырга? Әлбәттә, минем инде ул хыялым иде. Чөнки Идрис абый минем өчен кумир. Һәм аның кебек җырчылар бик әз дип әйтәсем килә. Һәм Идрис абыйга менә шундый җырларга ничек шушы җырны җибәргәч, һәм ул миңа әлбәттә Алсу, мин бик шат дип әйткәч, мин инде бөтенләй хыялланып киттем. Сөенеп, һәм инде әлбәттә менә икебезнең дә шундый теләк булганга шулай килеп чыккандыр да дип уйлыйм. Һәм бүген тамашачы шул хәтле җылы каршы алды, минем күз яшьләрем чыкты даже сәхнәдә. Davamlı bulsun bu duetiniz, bik köp tamaşaçıların мәхәббәтен яуласын, бик köp tamaşalarda яңгырасын дигән теләктә калабыз. Инде менә язлар айны тантана итә безнең табигатыбызда. Алсу, сезнең өчен менә яз дигәч, нинди хисләр килә? Нәрсә күз алдыгызга килә гомумән? Нинди эшләр?
Яз дигәч, мен әйтәм, Идрис абый яз көнне клип төшерәбез бу җырга. Башкирияда төшергәнем юк иде әле клип. Сезнең таулар, водопадлар янында ниндидер матур шундый бер клип төшерәсе килә. Ескергәч, Идрис абый, сезнең өчен яз дигәч, иң беренче чиратта нәрсә күз алдына килә? Нинди сүрәт? Нинди сүрәт? Матур, саф күңелле, яхшы сыйфатлы, күркәм, гашык булырлык хатын-кыз образы. Менә ул яз. Мин түгел, кызганычка каршы. Олай диме. Монысын кисеп алырсыз. Юк инде, ничек инде? Бик кызыклы җавап булды бу. Шынап та һәр вакытта без язны бит мәхәббәт белән бәйлибез. Мәхәббәт ул безнең өчен бит, ул әлбәттә безнең сөйгән ярларыбыз, якын яраткан кешеләребез. Шуның белән яз, хатын-кыз, мәхәббәт алар бергә бәйләнгән. Һәм икенчедән тагын да мен үземнең бакчадагы кошын чәчкәләрем шыгыр икән дип, түтәлләрдән калкып чыгырган дип шуны көтеп торам. Мин бит бакчачы, чәчкә яратам. Без беләбез, аны интернет чәтәләренә күзәтеп киләбез, бик күп төрле чәчәкләр үстерергә яратасыз. Дөньялар тыныч булса, чәчкә дә булыр, ала бирсә, мәхәббәт дә булыр, яңа җырлар да булыр. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, сезгә иң мөһиме тынычлык, бәхет, саулык һәм инде илдә булган ниндидер рәхәтне күреп яшәргә, тоеп яшәргә телим. Чын күңелдән. Мин дә кушылам Алсуның сүзләренә. Нормально. Нормально гына түгел, вообще шедеврально шәп булды. Филус, мин би тамашачыларга синең шундый чыгышыңны, энергетикасын тапшырырга тырыштым тегендә залның теге почмагына басып. Анда вообще якташлар. Ничә литр тир? 2 җыр җырлады. Монда ярты литр тир чыкты шикелле. Минем гел шулай инде, ул бит инде беләсең инде. Мин бит әйтәм бит, теге җырларга чыкканча тир ди башлыйм инде теге. Әллә дулкынланам, әллә нәрсә инде шундый менә. Ничек бар шулай? Шуңа күрә рәхмәт якташларга, тагын бер тапкыр тәбрикләп үтәсем килә. Безнең гүзәл затларыбызны, сине дә әлбәттә. Һәм инде телисе теләкләрем менә иң изгеле, иң мөһиме сәламәт булыгыз. Күңел тынычлыгы булсын, әйме. Һәм бик кирәк әйбер ул хатын-кыз өчен дә хатын-кыз бәхете. Бәхетле булуыңны тоеп яшәү менә шулай. Һәм инде якыннарыгыз, кадерле тормыш иптәшләрегез сезне һәрвакыт куандырып, шатландырып кына яшасын. Сезгә сезнең кадерләп яшәсеннәр менә шулай. Рәхмәт. Син ничек итеп үзең Илмираның кадерен белеп яшисең? Ничек итеп аңа үзеңнең мәхәббәт хисләрен белдерәсең? Ничек кадерләп яшәгәнне Илмира сезгә үзе әйтер ул. Әле бит әле Илмира юк, шуңа син үзең бер-ике генә безгә серен ачып итә. Сүз белән генә әйтмә. Хатын-кызга бер-ике әйбер белән генә аны кадерләп булмый. Бүләкләр 24 сәгать аңа шатлыклы, куанычлы пространство тудырып торырга кирәк. Менә шунда хатын-кыз һәм хатын-кызны иң мөһиме яратырга кирәк. Яратсаң, алар барсы да шын йөрәктән чыгып эшләнелә һәм хатын-кыз үзен бәхетле итеп тоеп яши ала. Менә шулай. Искиткеч Филус, рәхмәт сиңа шундый булганың өчен. Күңелләргә тагы да мәхәббәт, наз, сафлык өстәде бүгенге безнең туган тел телеканалының яз килә дип исемләнгән мега супер тамашасы. Бүген безнең талантлы мега популяр җырчылар яз мәхәббәт темасына багышланган иң дәртле җырларын бүләк иттеләр. Әйе дусларым, йөрәкләребезгә җылылык, күңелләребезгә нур, әлбәттә саф, матур, мәхәббәтле хисләр генә бүләк итсен бу язларыбыз дигән теләктә калам мин. Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина яратып һәм хөрмәт итеп киләсе матур күңелле очрашуларыма тиклем сау сәламәт булыгыз.